Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, вә салату вә сәламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Бер вакытны бер җегеткә дип әйтик, бәдәви булган бер җегеткә бер матур кыз ошый. Һәм бу ниятли аның белән зина кылырга. Һәм хәзер инде зина кылам дигәндә, ике аяк арасында булганда, бу торды да китте. Аллаһны искә алып, Һәм барган хутта шундый сүзләр әйтә ул. Нинди ир кеше ди, җәннәтне һәм анда булган киңлекне менә шул ике аяк арасында булган киңлеккә алыштыра микән? Бу бит наданлык ди. Бу бит акылсыз, акылсызлык һәм акылсыз алмашу түгелме соң ди. Дөресен дә карасак, кардәшләрем, Аллаһ субхану ва тааля Куръан Кәримдә безгә аңлата җәннәт турында бик күп мәгълүмат бирә. Хур кызлар турында, кешенең хәле турында, нәрсә ул ашый, нәрсә ул эчә. Ничек тә без аны күз алдыбызга китермибез, барыбер җәннәт тагын, тагын да матуррак. Без якын да китерә алмыйбыз. Җәннәт турында сүз барганда, Анас ибн Маликтан килә хадис, Муслимда килә ул әлбәттә, җәннәттә бар ди базар. Татарча рынок базар икән, башка сүз юк, күрмәдем, тапмадым. Һәм шул базарда ди, һәр бер җомга иманлы кешеләр, җәннәттә булган кешеләр, алар иманлы бит инде, Аллаһка шөкер. Алар инде шул базарга йөриләр. Һәм шул җомга көнне барганда анда җил өрер икән. Һәм шул җил битләргә кагылыр икән һәм киемгә. Һәм шул җил белән кеше тагын да матуррак була башлый. Тагын да матурая. Өйгә кайткач, өйдә булган әһелләре, хатыннары аны күргәч әйтерләр, Аллаһы белән ант итәбез, сез тагы да матуррак булдыгыз. Һәм алар да үзләре шул өйдә булган кешеләргә, хатыннарга әйтерләр, сез дә матуррак булдыгыз. Ягъни менә бу дөньяда матурлыкның чиге бар, яшьлекнең чиге бар, бөтен нәрсәнең чиге бар. Вакытның чиге, тормышның чиге бар. Җәннәттә чик юк. Матурлыкның чиге юк, тормышның чиге юк, ләззәтнең чиге юк. Бу чик дигән нәрсә канун ул бу дөнья өчен факат. Бу дөньяда гына. Һәм Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Фала та'ламу нафсу ма ухфа ма ухфия лахум мин куррати a'юн." Һәм дә бер нәфес белми, нәрсә анарга җәннәттә әзерләнгән. Ә ни өчен? Җәзаан бима кану я'малун. Алар кылган гамәлләре өчен. Менә бу дөньяда Аллаһка итагать итәсең, ни өчен? Җәннәткә керер өчен. Гөнаһтан ерагаясың, ни өчен? Җәннәткә керер өчен. Ягъни син үзенчә бер җәннәтне үзең сатып аласың. Аллаһ ярдәме белән. Әлбәттә, җәннәттә булган ләззәт һәм безнең гамәлләребез ул туры килми. Шуңа күрә без гамәлләр аша Аллаһның мәрхәмәтлегенә лаеклы булабыз. Һәм менә аның мәрхәмәтлеге белән иншалла без әлбәттә җәннәткә дә керәбез. Авыл хур кызлары турында сүз барганда, яшьләргә гел әйтәм, әгәр дә күз зинасы кыласы килә икән, яз көз көннәрендә кайчан хатын-кызлар чишенәләр, яисә болай зина, зина кыласы килә икән, уйлап кара. Нинди хатын-кызлар сиңа Аллаһ Тәгалә җәннәттә вәгъдә итә? Алар белән бит бернинди иң матур хатын-кыз бу дөньяда булса да, алар белән чагыштырганда, бу дөньядагы иң матуры ямьсез итеп күренәчәк. Бу мисал гына. Бу зина да, урлау да, э, гайбәт тә, э, бизнеста кардәшеңнән урлау һәм башка-башка яклар. Ягъни монда сорау туа. Неужели менә син шул гөнаһны җәннәт урынына сайлап аласың? Әле бит бу бит тормыш 60-70 ел гына. Ә кыямәт көн 50 мең ел булачак. Нәрсә генә менә бу дөньяда булмасын, әгәр дә син аны алып җәннәтне калдырасың икән, ягъни җәннәт белән шуны сатып аласың икән, бу наданлык һәм акылсызлык. Нинди генә кавым булмасын, аның турында бу әйтсәләр, бу бик акыллы кавым була, әгәр дә кардәшем, алар Аллаһка итагать итмиләр икән, әгәр дә алар гөнаһ кылалар икән, бу надан кавым. Нинди генә докторлар анда булмасын, нинди генә профессорлар булмасын, Әгәр дә Аллаһка якынмай, якынаймый икән, ал белем белән, әгәр дә Аллаһны танымый икән, димәк, ул надан кеше, кардәшләрем. Чөнки акыллы кеше мәңгелекне сатып, бу дөньяны сатып алмый шул. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә, кардәшләрем, бу дөнья белән файдаланып, җәннәтне сатып алырга насыйп итсен һәрберебезгә. Үзебезгә дә, балаларыбызга да һәм шу бу дөньяда нинди генә ләззәт булмасын, кардәшләрем, аны җәннәт белән чагыштырып булмый. Якында. Менә шул 60-70 елны сабыр итик, тырышыйк. Җәннәттә ләззәтләнербез. Кабердән башлап ләззәтләнәбез иншалла. Чөнки хакыйкый рәвештә, менә әйтәләр бит, Ауропада, США-да булсын ул кайда, кайсан, кайчан кеше ял итә башлый ди? Пенсия чыккач. Чөнки анда аларда акчалар башка бит акчалар. Ә менә без мусульманнар, без сезнең белән ял итә башлыйбыз. Кайчан? Менә бу дөньядан кит, китергә вакыт җиткәч, безгә әйтелгәч, чык, яхшы җан, Аллаһының рәхмәтенә диелсә, все, син каникуллар башлана инде. Мәңге каникуллар кире кайтмыйсың. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә, кардәшләрем, шул җаннардан булырга насыйп әйләсә иде. Субханак Аллаһу бихамдик, ла илаһа илля анта.